Хади ага Мәхмүтов гомере буе хуҗалыкта шофер булып эшләгән. Машина белән урамга кирип чыгып булмый иде. Тәрәзәләремә кадәр балчыкка бата идем ди аксакал. Авыл уртасына уздырылган үзәк урамдагы асфальт юлга кызыгып яшәгәннәр. Безнең дә урамда юл шундый булсын иде дип өметләнеп гомер кичердек. Хәзер картлык көнебездә бу рәхәтне дә күрдек ди ул. Үзара салым акчасы җыюның халык файдасына булуын аңлый Хади ага. Һәр елны 2 ел бирдек, 2 ел хәзер 3 ел. Тоташ биреп торабыз. Һәр елны шушы сама положениена. Менә хәзер аның файдасы да булды инде, менә урамыбызга таш булды, таш җәелде. Урамыбыз хәтлек мотор урам, шәһәр урамы кебек халкыбыз җырып тора. Үзләре яшәгән урамның моңа кадәр нинди булганлыгын 60 елга якын бергә яшәгән тормыш иптәше Зәлифә апа да искә төшерә. Бу балтырынан кирәк, резинасы балтырынан пычрак. Mana резинасы балтырынан кирәк, аркылы чыга алмыйдык. Балалар мәктәптә укыдылар, кайталар, каршы чыгып алай аркылы жолна. Баталар, бу балтырлардан кирәк, күтәреп алып кирәк, кичкенә класста укыганда. Киекле авыл җирлегендә үзара салымнан җыелган акчага юлларны төзекләндерүне нәкъ проблемалы булган урамнардан башлаганнар. Киекле авылының менә бу сәүдә урамында 271 метр озынлыктагы юлга вакыта шәелгән. Әмма әле бу шик түгел, киләчәктә дә бу юлның озынлыгын дәвам итәчәкләр. Чөнки әлеге юл урам башындагы күлгә кадәр барып тоташачак. Күрше авыл кизләлүләрдә бу көннәрдә юллы булуларына сөенеп яши. Ике күрше Әнәс Камалетдинов һәм Фәһимә Сәгыйрованың сөйләшүе дә шуңа кайтып кала. Алар яшәгән терлекчеләр урамына 300гә якын метр озынлыкта юлга вакташ җәйгәннәр. Мин бу урамда туганны белеш шушы урамда яшәйм, хәзер 76 ел була. Бу урам безнең гомер буена болото яз айларында кирип булмый торган шырак иде. Менә шушындай ният белән башладылар эшне, до конца башкарып чыктылар. Бик зур рәхмәт аларга. Юлсызлык мәсьәләсе авылда яшәүчеләрнең иң авырткан җире. Язын-көзен кирип булмый, кышын кар басып китә. Киекле авыл җирлегендә бу мәсьәлә акрынлап шишелә башлаган. Үзара салым акчасын шул максатларда кулланганнар. Киекле авыл җирлегендә 15нче елда үзара салым акчасы 280 мең җыелган иде. Безнең решение белән юллар төзүгә һәм зиярәтләр чистартырга планлаштырылган иде. Без ул сумманың 10-15% Киекле авылының 2 зиярәтенә дә инвентарлар куя торган җиртлар сатып алдык. Калган сумманы юлга 1,3 миллион сум акчаны 2 авылга да 271 метр шушы щебеночный юл салырга файдаландык. Инде үзара салым акчасы җыю дәвам итә. 16нчы елга да безнең быелга шушы авыл юлларын уңайлау нисбәтеннән дальше дәвам итәчәк. Шулай ук 15% авыл эчендәге күлләрне тирәнәйтеп чистартуга тотылачак. Син 1 сум, дәүләт 4-не, суммасы шактый артып кайта. Үзара салым акчасының тигезләмәсе шундый. Хөкүмәтнең саллы ярдәмен авыл җирлекләренә туя башладылар. Эшнең нәтиҗәсен күреп, Киекле авыл җирлегендә дә киләсе референдумда катнашабыз дип торучылар саны арта бара. Юллы булгач халык тагында активлашкан, үз теләкләре белән үзара салым акчасын китереп бирүчеләрнең саны арткан. Хәтта шәһәрдә яшәүчеләр дә моңа теләп кушылган.